Хаумыгыз, сәлам телеканалында Ишимбай телевидениеһе эфирда яңлыктар, студияла Лилия Әділбаева. 16 июнь Башкортстан тарихында мәңге хакланган бөйек, дан һәм бетмәс, төкәнмәс мөхәббәт казанган шәхесләребезнең береһе, батырлык һәм ил мәнфәгатенә тогрылык өлгеһе, башкорт милләтенең рухи каһарманлык символы Салават Юлаевтың туган көне. Башкорт халкы үз батырын онытмай, уның исемен мәңгелештерү өчен барыһын да эшләй. Салават Юлаев. Режиссер Яков Протазановтың башкорт батыры Салават Юлаев турында 1940 елда төшерелгән киң форматлы төсһез кинофильмы. 41 елдың 21 февралендә экранга чыгарыла. 2006 елда Максим Горький исемендәге киностудияла яңыртыла. Безнең иҗади төркем ошо фильм төшерелгән урындарда булып кайтты. Артабан Хәнә Максутова сюжетында тулырак. Пришла пора перебить этих волков, и мы будем свободны. А что говоришь? Верные слова. Эти слова сказал царь, а волки хотели скрыть от вас царские слова. Салават Юлаев фильмын төшергәндә дөем кадрдарда Макар авылы халкы ла катнашкан. Көтүсенең улы булып уйнаган 6 яшьлек кенә булган Имангол Дәүләтшинга хәзер инде 84 яшь. Олы яшьтә булуга карамастан, ул бөтә вакыйгаларны бүгенгеле хәтерләй. Ә кинога төшкән мәле гомерлеккә күңеленә уелып калган. Безнең иҗади төркем көтү эпизодын төшергән урынга юлланды. Имангол Дәүләтшин фильмда көтүсенең улы ролен башкара. Уның атаһы артистларга костюмдар әзерләп бирә. Атаһы менән ишкенә бергә йөргән малайды күреп калып, уны фильмда уйнарга сакыралар. Ул артист белән очрашып, әңгәмәләшү бәхете тиде безгә. Менә ошо йөргә китереп, аппараттарын ошында куеп, көтүде менә якка куеп, шунда снимайтып төшереп алдылар инде. Унда халык та килеп, йыелып, шунда ул төшергән вакытта халык күпләп ярып йөри торган ул. Шу атай менән икебезне шунда төшереп алып хүрәтен әлеге вакытта калдырып киттеләр инде. Фильм төшерүгә 2 ел үтүгә карамастан, кайһы бер йорттар өлешләтә хакланып калган. Бына шу йортта Пугачев менән Салават очрашкан эпизод төшерелгән. Салават ролен башкарган Арслан Мөбәрәков 6 яшьлек кенә малайды ошо йорттан алыс түгел агып яткан Хикәди елгаһында батып барганда коткара. Бу вакыйгала күңел төбендә хакланып калган уның. Баласагалар менән мин дә ярып монда Хикәди елгаһына төшкәнмен. Тегеләр 27 елгы агайны шулар кесип сыгып киткәнне, мин уларның артынан ярып сыгып барайым. Шунда бугырлаганмын. Фильмдың төп өлеше әлбиттә Кәлимусҡан ҡаяһында төшөрөлгән. Шуғала был ҡая Салауат мәмерйәһе дип атала. Был тарихи урын күптәрҙең ял итеү урынына әйләнгән. Республиканың гына түгел, Рәсәйҙең күп мейештәренән йыл һайын меңдәрсә кешеләр килә бында. Айырыуса яй көне халыҡ өҙөлмәй. Күккә алғашып ултырған был ҡая үҙендә бай тарихты һаҡлай. Ҡаялағы мәмерйәлә Салават Юлаевты ҡулға алыу эпизоды төшөрөлә. Әминәнең килгән вакытын ҡарап, торып инде Әминәнең ағаһы Бухайыр батша һалдаттары менән ошо мәмерйәле Салават Юлаевты ҡулға алалар. Менә ошо эпизод төшөрөлә. Безнең иҗади төркем Салават Юлаев фильмы төшерелгән урындарда байҡаны. Ә инде фильмдың ҡайһы бер геройҙары менән яҡындан танышыу күңелдәрҙә бөтмәҫ ғорурлыҡ тойғолары уятты. Башҡорт халҡының милли геройы Салават Юлаев тураһында фильм Ишимбай районының Макар ауылы эргәһендә урынлашҡан Уҡлығая яланында, бына ошонда 1940 йылда төшөрөлә. 2 ел үтүгә ҡарамаҫтан, был фильм башҡорт халҡының тере тарихы булып, уның ғорурлығы булып, мәңгегә һаҡланасаҡ. Хәнә Максутова, Айнур Рәхмәтов, Артем Наговицын, Ишимбай хәбәрҙәре.
Ишембай халкы тәү тапкыр Башкорт нефтен асусылар майданын реконструкциялау проекты буенча фикер алышуда катнашты. Сарала төрле оешма, учреждение тәкселәре, депутаттар үз фикерләре менән бүлеште. Туган калаһын яраткан, уны хөрмәт иткән һәр кем яңыртылган майдандың макетын эшләү, реконструкция вакытында ниндәйдер корылмаларны үзгәртү турында анык фикерләрен белдерде. Ошо көндәрдә фикер алышудың икенче этабы үтте. Тәүге тапкыр йыелып фикер алышканда сарала катнашучылар төрле группаларга бүленеп эшләне. Һәр беренә зона схемаһы бирелде. Өфе калаһыннан килгән проект институты вәкилләре сарала катнашучыларга төрле проекттар тәкъдим итте. Майданда спорт белән шөгыльләнү өчен корылмалар булдыру, паркта эскәмияләр утырту, тир төзү кебек эшлекле тәкъдимнәр дә индерелде. Проектты тулыһынча кабул итү өчен кемендә 3 тапкыр йыелыш үткәрү каралган. Тәүгеһендә халык тәкъдим иткән төрле проекттар каралды. Икенчеһендә дизайн проект буенча фикер алышу булды. Халык уга үзгәртүләр индерде. Бүгенге көндә нефтчеләр майданының реконструкциялау проектын халык менән һөйләшеп кәңәшләшүләре минеңчә бик дөрес. Бик дөресле уен, бик дөресле эш. Проекттың кайбер өлеше буенча һораудар бар. Ленин урамының бүгенге көндә транспорт йөрү өчен кулланылган өлешен майданды киңәйтү өчен куллану минеңчә дөрес түгел дип уйлыйм, чөнки эргәлә Ленин урамына примыкать иткән тоташкан революция урамында автомашиналар хәрәкәте тыгыдайсак, авырлашсак, парктың эргәһендә машиналарның күбәюе бере өчен дә яхшы булмас дип уйлыйм. Проектты эшләүчеләр халыкның һорауын канәгатьләндереп, зур майданды калдыру ягында. Шулай ук балалар майдансыктары, ял итү урындары, кафе төзү планлаштырыла. Халыктың төп үтенесе агастарды хаклап калу. Объектты яңырту республика башлыгы Ради Хабиров кушуу буенча планлаштырылган. 2022 елда Башкорт нефтен табуга 90 ел тулуды билдәләгәндә, Ишембай калаһының үзәк һәм төп майданы өр яңынан үзгәрү кисерәсәк. Хана Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Юрматы физкультура һауктыру комплексында сәламәтлек һәм оҙон ғүмерлелек йылына арналған күңелле старттар Өмөт старттары исемле мәдәни спорт фестивале үтте. Сарала, Күмертау, Салауат, Стәрлетамак, Ишембай, Юмағаша, Темәс, Учалы психоневрология интернатында дауаланыусылар катнашты. Оештырыусылар әйтеүенсә, бындай саралар пациенттар өсөн бик файдалы. Это важно для чего? Для того, чтобы наши ребята побольше общались, выходили из своих интернатов, встречались с другими интернатами, видели, то есть социализировались, как раз адаптировались к обществу. Все это для этого направляется, чтобы они не засиживались у себя в своих интернатах, а выходили из них, общались. Ошындай матур саралар ел хайын үткәрелеп тора. Фестивальдар төбәк-ара масштабта гына түгел, республика кимәлендә үтә. Был спорт ярыштары, турслеттар, республиканың истәлекле урындарында булу, табигый кумырткалар менән танышыу. Халкыбызда йыр яратмаган кеше бар микән? Олымы, кесеме, моңлымы, моңһыҙмы, уныһы мөһим түгел. Бар булмышы менән табигать балаһы булган ата-бабаларыбыҙ да йырларға, йыр тыңларға яраткан, ошо һөйөү ҡан менән беҙгә лә тапшырылған. Ишембай ҡалаһында үткәрелгән беренсе асыҡ ретро-шлягер конкурсында ҡатнашыусыларҙың бихисап булыуы үҙе үк быға дәлил. Сәхнә түренән ретро йырҙар башҡорт, татар, сыуаш телдәрендә яңғырана. Беҙҙең ижади төркөм бәйге барышын күҙәтте. Тулыраҡ киләһе сюжетта. Ҡалабыҙҙың мәҙәниәт һарайы бүгөн йыр моңға күмелгән. Бында беренсе асыҡ ретро-шлягер фестиваль конкурсы бара. Республикабыҙҙың төрлө төбәктәренән 100-дән артыҡ йырсы йыйылған. Ретро-шлягер төбәк-ара конкурсының Ишембай ерендә үткәрелеүе бер дә осраҡлы түгел, ти Башҡортостандың халыҡ артисы Ғазим Ильясов. Был идея беҙҙең килде инде. Мин күптән хыялланып йөрөйөм инде. Ошо күп конкурстар үтә бит инде республикабыҙҙа. Оҙон көй конкурсы, Ирәндек моңдары, дуҫлыҡ моңо конкурстары үтә һәм нишәмә лә ретро конкурс юҡ дип. Сынапта ретро йырҙарҙы йырлаған кешеләр бик күп бит инде, бихисап. Шуға уйланып та, үҙебеҙҙең коллегаларыбыҙ менән
Ишимбай қаласында, Ишимбай районында ошо ретро конкурс үткәрергә уйланык. Конкурсанттарның барының да тиерлек сәхнәнән алып торган һөнәр ияләре булуын исәпкә алганда, уларның кыюлыгына, башкару осталыгына кулланырга гына кала. Абзал Низамов менән Венер Казырбаев икеһе Силәбе өлкәһеннән килгән. Йыр-моңга булган һөю дуслаштырган уларды. Хаклы ялга сыккаста, улар йырдан айрылмай. Мин Рызван Хакимовтың «Уф» дигән йырын алып килдем һәм Роберт Гаевтың «Аккаендар» дигән йырын. Ул йырдар миңа икеһе бик охшай. Миңа канат өстәй алдагы көндә яшәүдә. Уку вакытында укырга башлаганнар. Самодеятельностьтәрдә адак үземнең Ускавта татар-башкорт мәдәният культураны дуслык шунда солист булып йөрим. Минең иптәштә Авзал Ускавтан ул да икебез дә солист булып йөрибез, катнашып концертларда. Үзем ретро, то есть бодун көйләрдә катнаштым. 12 елда Туймазыла, Красноусолда катнашып йөрим. Шулай кертнәп үсешәбез. Кала мәдәният һарайында халык ретро йыры, ретро моңы бишегендә тирбәлде. Жюри агзалары әйтүенсә, бәйгегә бик көчле конкурсанттар килгән. Матур тавышлы йырсылар бар. Безнең барыбер менә ретро йырдары бу халык катарылган бит инде. Халык арасында улар халык йырдарына әйләнгән йырдар. Без аларда яратабыз. Мин үзем дә шул ретро йырдар менән тәрбияләнеп үскән. Якташларга инде моны безнең әле мин үдем Ишимбай районы буларак бит инде. Ишимбай районыннан күп кенә йырсылар булды. Шул үдебездән яктан бик күп кенә бөек йырсылар булды сыккан бит инде. Үдебездән менә профессор ни бар бит инде безнең Мусина, Римапай, Фәрзәнә Фаткуловна, зав кафедры академияла искусствода. Үдебездән элекке йырсылар бар, мәрхүм булган бит инде Мәүлид Баякай, Венер Келмөхәмәтов. Шуларның йырларын әлеге безнең Ишимбай районы ирләре һәм кызлары йырлаулар шатландыра. Сәхнәлә бәйге кызганнан-кыза барган вакытта репетиция залына инеп, бәйгесләр менән танышабыз. Ярышта катнашыр өчен яшь сиге юк. Байхужа авылыннан килгән агинәйләрдән кәефтәре күтәренке. Уларның еңүгә өметләре зур. Без ошо ярышка, бәйгегә, ретро шлягерга рәхәтләнеп, әзерләнеп, шатланып килеп биттек. Без бер-беребез менән һәр вакыт бергә. Менә шул кадерлерәк даже йырга караганда. Жюри рәисе Башкортстанның халык артисты Фидан Гафаров билдәләвенсә, беренче асык ретро шлягер вокал конкурсының киләсәге зур. Бындай соралар гомумән безнең халыкка, милли халыкка, күп милләтле Башкортстан халкына бик кәрәктер дип уйлыйм. Һәм бу сораларга бик нык тотынып, иттереп эшләп, гомумән үлгү иттереп күрһәтергә һәм сагыштырырга кирәк. Гала концерт кискеһен каланың Ленин мәйданында үтте. Йыр-моңга һугаган халык күпләп йыелды. 70-80 еллар стилендәге күргәзмәләр яныннан кеше өдөлмәне. Мына без концертка кадымнан килдек. Бик матур концерт Ишимбайда. Һәр безнең бу яшь сакта йырлар, артистлар матур дип йырлайлар. Безнең бу яшьлеккә кайтып килгән һәм бик матур концерт. Бу сара минең өчен генә түгел, республика Ишимбайлылар өчен дә көтелмәгән тамаша булып тора бит инде. Шул хәтле матур сара бара. Без кызым менән катнашучылар да бу конкурста. Бәйгеле катнашкан бер кем дә игътибарсыз калманы. Һәр кем кыйммәтле бүләкләр алды. Үз йырсыга беренче дәрәҗә дипломы тапшырылды. Ретро шлягер конкурсында катнашып бик үземә фәһем, акыл, аң, йырларның матурлыктарын, үзләренә байлыктарына ишетеп, хайран калып,
яшәһем безнең ретро шлягер дип әйтәһем килә. Бөрьян районы дуасы бик күп ярыштарда еңү яулаган Әбелмәмбәт авылынан Сәлимә Гарифуллина Гран-при яуланы. И обладателем Гран-при становится Гарифуллина Салима Мажитовна, Бурзянский район. Поддержим Ишимбай! Дорогие друзья, фото на память. Мәдәният өлкәһендә эшләп йөрөйм, авылыбызда клубта директор булып эшләйм. Йырларга бәләкәстән яратам. Конкурсларда, әлбиттә, республика кимәлендәге Всероссийский фестиваль сценах шуның конкурсларда катнашып йөрөйм, ихлас кына катнашып йөрөйм. Ә бындай ретро йырлар конкурсы булганы юк бит инде әлегә тиклем, ошыга тиклем. Ишетеп калдым да, мына йөгерттереп килеп еттем. Ретро шлягер беренче асык йыр бәйгеһе артта калды. Араларда якынайтыр, күңелдәрне яшәртер, ретро йыры мәңге тынмас, мәңге югалмас. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишимбай хәбәрләре. Ошыныңнан яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әдәлбаева булдым. Киләһе очрашканга тиклем һау сәламәт булыгыз.